Саба дулкыннары телевидениесі 20 ел дәвамында төрле вакыйгалар кичерде. Біз эшли башлаганда эшләгән камералар хәзер инде бик күпкә искерде. Әмма ничек кенә булмасын, район җитәкчелеге безне яңадан-яңа техника белән тәэмин итте. Соңгы 2020 ел безнең барыбыз өчен дә зур куаныч булды. Без хәзер теләсә кайсы урыннан турыдан-туры эфирдә күрсәтә ала торган зур техника белән байытылдык. Без бүген беренче тапкыр Саба дулкыннары телевидениесе турыдан-туры эфирдан чыгудан файдаланып, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миннехановка үзебезнең зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Безнең оператор егетләребез безгә кайтарылган техниканы хөрмәтле телевизор караучылар хәзер экраннарда күрсәтә. Ә менә безне бу минутларда турыдан-туры эфирдә күрсәтүче оператор егетләребез иң яхшы, иң киләнгән технологиялар белән безне телетапшыруларда озата баралар. Рәхмәт аларга. Шулай ук мин бүген районыбызның төрле җитәкчелектә эшләүче оешма учреждение предприятие җитәкчеләренә дә зур рәхмәтемне җиткерер идем. Чөнки тапшырулар әзерләгәндә, без авылларга барганда, кыен хәлләрдә калганда, алар һәрвакыт безнең белән юлдаш. Үзебезнең тапшыруларыбызга чакырган вакытта, алар бер кайчанда каршы килмичә, халкыбызга, район кешеләренә җиткерәсе мәгълүматларны килеп сөйлиләр. Бу журналист өчен иң мөһиме. Журналистны аягы ашата диләр. Алай гына түгел. Район җитәкчелеге дә ашата. Рәис Нургалиевич, бүген тирә-күрше районнарда 2000 елда ачылган телерадио компаниялар ябылып бетеп, хәзер инде барсы да үзләренең ишекләрен икенче яктан япкан көндә Саба дулкыннары телевидениесе һәм анда 12 кешенең эшле булуына да без сезгә рәхмәтле. Безгә яңа яшь кадрлар килә. Университетның журналистика факультетын тәмамлаган егетләр кайталар. Без аларның барсын да эшле итәбез. Һәм буларның башында сез торасыз. Бүген менә турыдан-туры эфирдә файдаланып, без әле үзебезгә сезнең тарафтан әйтелеп бетелмәгән сүзләрне дә көтәбез. Киләчәктә Саба дулкыннары телевидениесе журналистларыннан сез нәрсәләр көтәсез? Дөресен әйтергә кирәк, сезгә бик зур рәхмәт. Әле безнең бүген көндә киләчәк буын белән инде бүген безнең балаларыбыз эфирга чыга. Насаян инде сез алар белән шөгыльләнәсез. Ул бөтен мәктәп бүген көндә актив катнаша. Радио һәм телевидение аша алар инде өйрәнә башладылар шушы үзләренең укуларын, тормышларын күрсәтә белү. Ул эшлегенә белү түгел, күрсәтә белергә кирәк. Шуның өчен монсы өчен аерым рәхмәт. Инде шул вакытта без иң яңалыкка омтылырга тиеш. Һәм инде безнең киләчәк буын белән аларның хыялларын тормышырга ашырга тиеш. Һәм инде үзләрен табырга без моның буенча таләп куелды. Моның мәсьәләдә сез бик актив катнашасыз. Моның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Инде киләчәктә зур уңышлар көтелә. Потому что бу телевидение, радиода гына түгел, безнең инде бөтен кайсы гына юлны алмыйк, ул авыл хуҗалыгынмы, төзелешме, эшкәртүме, бөтенесендә дә яңага омтылып, бүген көндә безнең әйтәсем килә халыкка бик зур рәхмәт. Алар уянып, инде менә яшьләр үзләренә ышанып, яңа эш урыннары булдырып, һәм инде Сабадан күтәрү генә түгел, хезмәт урыннарын булдырып, һәм инде берсенә берсе ышанып эшләү. Сез аларның эшләүләрен күрсәтү, ул инандыра. Бит кайсында әздән торасың. Күргәннән соң бу эшләгәч ник мин эшли алмыйммы дигән сүзгә туры килә. Шуның өчен яңадан әйтәсем килә сезгә бик зур рәхмәт. Нәрсә генә эшләсәк тә, сездән башка без халыкка моны җиткезә алмыйбыз. Сез иң кыска вакытында бу мәсьәләне шишәсез. Инде җимешен менә республика буенча без күрәбез. Бер Саба районы гына түгел. Инде ул ничектер менә күрше хак Алла хакы дигән әйбер бар. Без бөтенебез дә районга район карап, ак көннәш белән тормыш итәбез. Сез иң беренчеләрдән җиткерүчеләр.
Biz bugün турыдан-туры эфирда эшлибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез бүген 20 елга беренче тапкыр безнең студиябызда туры тапшыру карыйсыз. Рәис Нургалиевич, сезнең безнең студиябызга килүегездән файдаланып, тагын бер зур рәхмәт сүз әйтәсе килә. 20 ел дәвамында биредә сезнең белән янәшәдә бергә кулга-кул тотышып эшләгән журналистлар утыра. Ә журналистларның күзләре бик очлы. Без теләсә кайсы җиргә барып, журналист фикере белән тапшырулар әзерләп кайтабыз. Аларны радио тапшыруларда сөйлибез, телевидение экраннарында күрсәтәбез. Бер кайчанда бездә цензура булмады. Бу турыда мин район газетасында, шулай ук республика матбугатында да язып чыктым. Моннан соң да журналистларга шушындый киң майдан бирелсен һәм безнең журналистлар үзләренең теләгән мәсьәләсен хәл итеп, эфирда яңратып барсыннар иде дигән теләктә калабыз. Күп кенә журналистлар белән сөйләшкән вакытта, бигрәк тә районнарда, сездә алай эшлиләр икән, район җитәкчеләре сезгә киләләр, оешма учреждение предприятияләре килеп сездә хисап бирәләр, ничек сез аларны китертәсез дип сорыйлар. Ә бу иң мөһиме. Чөнки без журналистлар халыкка иң дөресен әйтүче һәм халыкка беренче мәгълүматны җиткерүчеләр. Сезнең ярдәм белән ул киләчәктә дә шулай эшләнер дип ышандырып калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә тагын бер кунак бар. Ул безнең Шәмәрдән теле үзәге җитәкчесе Айрат. Исәнмесез? Хәерле кич. Айрат әфәнде, без сезнең белән менә ничә еллардан бирле кулга-кул тотышып эшлибез. Без менә бәлешне мишкә тыгабыз. Тапшырулар эшлибез, сюжетлар ясыйбыз. Ә аларны телевизор караучыларга һәм радио тыңлаучыларыбызга матур итеп җиткерү ул сезнең өстә. Безнең тапшыруларыбызны әгәр дә сез ярты-йорты сүз белән, ишетелер-ишетелмәс радио һәм телевидение тавышлары белән илтсәгез, әлбәттә бик матур булмас иде. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Инде менә сезнең белән кулга-кул тотышып эшлибез. Безгә нинди сүзләрегез, нинди фикерләрегез бар? Рәхмәт, Әлфия Галимзановна. Чыннан да без инде менә шушы Саба телерадио компаниясе оешканнан бирле бергә кулга-кул тотышып, бергә шулай эшлибез. Инде чыннан да сез башта эшне башладыгыз инде шушы үзебезнең Саба ретрансляторыннан, чөнки анда үзенең мөмкинлекләре якын булганлыктан мөмкинлекләре бар иде инде. Шуңа күрә ул матчта бүген көндә безнең 40 метрлыгына, шунлыктан сез күпме эшләгәннән соң сез чыннан да уже яхшы качестводагы менә шушы халыкка карый алу мөмкинлеге бирә торган телевизион тапшыруларны уже шушы Литай телевизион каналлары аркылы инде оператор аркылы халыкка тапшыра башладыгыз инде. Инде радиога килгәндә, радио инде чыннан да радионың тоже 40 метр монда Саба трансляторыннан эшләгәндә мөмкинлекләре тоже район өчен генә инде, тоже бәк көчле сигнал түгел. Инде менә шушы соңгы 3-4 елда сезнең инде мөмкинлекләр хәзер зурайды. Сез бүген көндә хәзер менә Шәмәрдән теле үзәгенең 170 метр биеклектә сезнең антенналар утыра инде. Чыннан да якын тирә районнар халык бәк тыңлый, чөнки күп районнарны тапшыру мөмкинлеге булды инде бу, чөнки кайсы гына районга барсаң дагы халык бәк сорый, нинди радио ул, чыннан да бәк шундый мощный эшли, яхшы качествода дип шундый матур алып баралар дип инде булгалады инде безнең шул күрше тирә республикаларга чыкканда дагы менә шушы Марый, Киров якларында тоже сорыйлар, чөнки анда бүген көндә бу тирәдә дөнья районнарда инде шундый яхшы качествода халык белән туры әңгәмә алып барып, матур иттереп котлаулар белән инде шулай иттереп алып бара торган радио юк бүген көндә, чөнки сезнең бу Саба дулкыннары, дулкын радиосы инде көчле сигнал белән якын тирә ниләрне тәэмин итә инде. Инде без шушы коллектив белән инде бергә сезнең белән бергә шулай матур иттереп киләчәктә дә инде шулай
Қолға қол тұтышып, бір-бірімізді аңлап, шулай иттереп, матур иттереп эшләргә язсын инде безгә. Инде сезнең коллективны чыннан да менә шушы 20 еллык юбилей белән шәхсән менә директор исеменнән Якимов Владимир Николаевич һәм үзебезнең коллектив исеменнән котлап китәсе килә инде. Сезгә исәнлек, саулык, коллективыгызга самый главный матур иттереп шулай тагы да җанлы шундый тапшырулар алып барып, халыкны белән бергә матур иттереп эшләргә язсын инде. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең телевидениенең бер канаты телевидение булса, аның икенче канаты радио тапшырулар. Рәис Нургалиевич, сезнең зур тырышлыгыгыз белән Саба дулкыннары радиосы узган ел тәүлегенә 24 сәгать сөйли башлады. Күп кенә вакытта безгә сорау бирәләр. Кечкенә генә Татарстанның бер районында 24 сәгать Саба дулкыннары радиосын алып барырга мөмкинме? Мөмкин. Әгәр дә безнең игенчеләребез матур итеп эшлиләр икән, безнең полиция хезмәткәрләре безне матур итеп саклыйлар. Прокуратура хезмәткәрләре безнең белән чын мәгънәсендә әңгәмәдә торалар. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең меңләгән терлекчеләр арасында шәп җырчылары бар икән. Ә инде мәдәният, медицина, мәгариф хезмәткәрләре булар барысы да безгә ярдәм итәләр икән. Без 24 сәгатьтән дә артыграк эшли алабыз тәүлегенә. Монысы өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сез бу турыда үзегез нәрсә әйтерсез? Безнең шикләнгән вакыт иде. Ул вакытта тикте әйтим инде. Халык тыңлый торган вакыт безгә бик бирелеп бетми иде. Инде менә сорагач, бик зур рәхмәт җитәкчеләргә. Алар инде менә расладылар. Инде шул вакытта безнең межрайонный итеп эшләнде ул. Һәм инде үзегез күрәсез, эшисебез әле бик күп. Эш башланды. Һәм инде бу коллективка зур рәхмәт, әле алар үзләренә караганда яхшырак эшли торган коллективлар белән элемтәдә булып, ул безнең киләчәктә шундый әйбәт булыр дип мин көтеп калам. Һәм инде безнең халкыбыз да шулай дип уйлыйм. Безнең 20 ел белән өйрәндек, әле киләчәктә тагын бик күп өйрәнәселәребез, һәм инде хыялларыбыз бик олыдан. Без нишәсәк тә яңалыкка омтылабыз. Әле ул бит нишәсәк тә искусственный интеллект дигән әйберләр дә барлыкка килә башлады, һәм бүтәне. Мин уйлыйм, буларның бөтенесен дә кулланып, элеккене онытмыйча, без бергә бу компания үз эшләрен әле үз матур итеп күрсәтер дип көтеп алабыз. Инде киләчәктә аларның хыяллары да тормышка ашсын. Аларның хыяллары тормышка ашса, безнең халкыбызга да була дигән сүз. Шул вакытта мин күрше районнарыбызга да, аның халкына бик зур рәхмәтле. Үзебезнең район гына түгел, күрше районнарыбызда да нинди генә эшләр эшләнә, нинди генә тормыш барышын алар үзләренекен әйтеп баралар, күрсәтеп баралар. Һәм инде менә яңадан әйтәм, ак көтенеш белән матур итеп яшибез. Ул бер районны гына сөйләп күрсәтеп барсаң, әле ул бер төрле, күрше хак Алла хакы дигән әйбер бар. Без күршеләр белән матур итеп яшибез. Һәм инде аны раслыйбыз шушы дулкыннар аша. Һәр вакытны яхшы дулкын гына булсын. Шулай. Бүген безнең студиябызга килеп, безнең бәйрәмебез белән уртаклашканыгыз, безгә матур җылы сүзләр әйткәнегез өчен Рәис Нургалиевич, һәм безнең тапшыруларыбызны халыкка шушы кадәр матур итеп алып барып, өйләренә кадәр тавышыбызны ишеттергәнегез өчен сезгә, Айрат Шәһимуллович, бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алга таба да сезнең белән бергә матур итеп эшләргә, яшәргә язсын. Рәхмәт килүегезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде шушы мизгелдә әйдәгез әле музыкаль тәнәфес ясап алыйк һәм инде Саба дулкыннары телерадио компаниясын 20 ел дәвамында озата килүче иң матур җырларның берсен тыңлап алыйк. Саба дулкыннары эфирда дип атала һәм бу җырны Лютия Мөбәрәкшина башлана. Нәкъ шушы җыр аша Саба дулкыннары телерадио компаниясының эше, тормышы белән танышып алыгыз. Дулкыннары сөйле, әйдә сөйле, куандырып тор син безне.
Ягымлы таушыларыгыз рәхмәт сезгә, яратып тыңлыйбыз сезне. Үтемле сез матур җырлар, йөрәкләргә юл таба. Сайрар кышыгы булганда, гөрләп яшәр безнең саба. Үтемле сез матур җырлар, йөрәкләргә юл таба. Сайрар кышыгы булганда, гөрләп яшәр безнең саба. Яшьләрем кирәк җаным моңа төрси, җиңеләй сыгыныр юллары. Җан дawасы шатлык яшәү көче бирси, яшә сама дулкыннары. Үтемле сез матур җырлар, йөрәкләргә юл таба. Сайрар кышыгы булганда, гөрләп яшәр безнең саба. Радиодан ишетәбез яңалыкны, туган якын хәбәрләрен. Саба Чилиданга күмәк илен халкын, урман күле бай җирләрен. Үтемле сез матур җырлар, йөрәкләргә юл таба. Сайрар кышыгы булганда, гөрләп яшәр безнең саба. Үтемле сез матур җырлар, йөрәкләргә юл таба. Сайрар кышыгы булганда, гөрләп яшәр безнең саба. Тырыш халкы булганда, гөрләп яшәр безнең саба. Гөрләп яшәр безнең саба. Саба дулкыннары телевидениесында бәйрәм чыгарылышын алга таба дәвам итәбез һәм кунакларыбыз белән танышуны да дәвам иттерәбез. Саба районы авыл хуҗалыгы районы, Саба дулкыннары телевидениесе һәм радиосының яңалыклары һәм тапшырулары да нәкъ менә шушы юнәлешкә бәйле. Бүген шушы уңайдан без үзебезнең студиябызга, туры эфир студиясына район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Шәйхулла улы Хәсәншинны чакырдык. Гафур Шәйхуллович, инде сүзне сезгә бирәбез. Без чын мәгънәсендә сезнең белән турыдан-туры тыгыз элемтәдә эшләүчеләр, шулай бит. Һәм инде менә әле соңгы атна информацион программаларының берничә чыгарылышы да шулай ук сезнең тармакларга багышланды, авыл хуҗалыгына, игенчелеккә һәм терлекчелеккә. Бүген менә сез нинди фикердә Саба дулкыннары телевидениесе, радиосы турында һәм шулай ук инде үзегезнең эшчәнлек хакында. Сезнең эшчәнлектә безнең өлеш ни дәрәҗәдә дип әйтеп сорыйсы килә? Рәхмәт Гөлназ, чыннан да Саба дулкыннары телевидениесе һәм радиосы безнең авыл хуҗалыгы тармагын иң яратып башкара торгандыр инде дип уйлыйм мин. Чөнки тапшырулар чын күңелдән алып барыла һәр вакытта да һәм инде тирән итеп яктыртыла. Чын профессиональ дәрәҗәдә бүтән эшләрдә нинди генә эш булса да, анда инде безнең хезмәткәрләрнең хезмәте, игенчеләрнең, терлекчеләрнең һәм аларның яшәеш тормыш турында бик күп мәгълүматлар бирелә һәм һәрвакыт сөйләнеп алып барыла. Һәм инде менә күптән түгел генә булып узган чыннан да безнең ел йомаклары буенча үткән игенчелек тармагы буенча, терлекчелек тармагы буенча күп
кырлы тапшырулар алып барылды. Һәм алар инде чыннан да безнең тыңлаучылар, игенче механизаторлар, телекчеләр бик яратып карадылар, тыңладылар. Һәм анда инде бу эш белән берлектә инде яңадан да һәрбер хуҗалыктан шулай ук безнең бар бит инде эш белән генә түгел, музыка, сәнгать яратучыларыбыз, алар инде үзләренең чыгышларын белән берлектә алып бардылар һәм ул бик күңелле килеп чыкты. Рәхмәт алар өчен чын күңелдән сезгә. Бик зур рәхмәт. Инде менә туры эфирда чыгыш ясаудан файдаланып, үзегезнең тармакта булган уңышлар белән дә таныштырып китсәгез иде. Ел тамамланып килә. Инде без ул турыда шактый сөйләдек. Район газет битләрендә чыкты. Игенчелек тармагы буенча быел иң уңышлы елларның берсе булды. Район буенча һәр бер гектардан 36,16 центнер уңыш җыйнап алынды. 92 мең тоннадан артык бу тулаем җыем дигән сүз иген икмәкләрдән бик күп күләмдә терлек азык әзерләнде. Инде терекчелеккә килгәндә, әле ел дәвам итә. Быелгы елда инде без беренче тапкыр районыбыз тарихында һәр сыердан 8500 литр сөт савырга дип планлаштырабыз. Һәм бүгенге көндә дә сөт җитештерү район хуҗалыкларында һәрбер сыердан уртача 25 литр сөт савып алына. Бу узганга караганда 2 литрга артыграк. Һәм инде хәзергә тораклар, заманча роботлаштырган фермаларда тагы да эш күрсәткечләре югарырак. Анда инде 32, 33, 34 литрга кадәр сөт савыла бүгенге көндә. Һәм инде безнең барлык хезмәткәрләребезнең бу тырыш хезмәт нәтиҗәсе дип әйтәсе килә минем. Һәм шушы яңадан да шушы үткән елгымаклар буенча үткән безнең ярыш нәтиҗәләре район хакимияте башлау тарафыннан билгеләнгән ярыш шартлары нигезендә без үзебезнең алдынгыларыбызны бүләкләп уздык. Бик зур рәхмәт. Инде менә чын мәгънәсендә без дә сезне шушындый зур уңышлар белән тәбрик итәбез. Чөнки инде ел нәрсә генә дисәң дә артык җиңел бирелмәде, шулай бит. Һәм инде менә Дулкын радиосында, Саба Дулкыннары телевидениесында да инде үзешчән сәнгатьтә катнашучыларны да күрергә туры килде. Һәм инде хөрмәтле телевизор караучылар, әле бүген без сезгә дә терлекчелектә эшләүчеләр тарафыннан бер матур музыкаль бүләкне дә ирештерербез. Инде Гафур Шайхулович, бәйрәм уңаеннан сез нинди теләкләр җиткер идегез һәм менә безгә, эшебезгә алга таба этәргеч бирү өчен нинди тәкъдимнәр әйтер идегез? Инде чыннан да сезнең эшегез зур, мактауга лаек. Ул бик тырышлык, түземлелек сорый. Һәр вакыт бөтен мәгълүматларны күрә белергә кирәк, алданрак һәм терлекчеләр белән якыннан сөйләшеп, механизаторлар белән якыннан сөйләшеп, аларның чын күңелдән әйткән сөйләүләрен яздырып алып, аларны халыкка җиткерү, аралашу, бу инде төрле мәгълүматлар безнең районыбызның бөтен почмагында ишетелә. Һәм инде кайсы гына хуҗалыкта, нидер авылда нидер эшләнгән чиракта да ул аларга да мәгълүмат булып барып ирешә һәм үрнәк булып тора күп чиракта. Теләкләргә килгәндә сезгә бары тик алдагы эшләрегездә уңышлар, яңадан да югарырак нәтиҗәләргә ирешеп, бергә сезнең эшләргә. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Һәр вакытта да безнең тырышлык уртак булсын һәм һәр вакытта да бергә кулга-кул тотынышып, яңа уңышларга ирешик дигән теләктә калабыз. Амин. Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Соңгы елларда авыл хуҗалыгы яшь кадрлар белән тулылана. Хуҗалык җитәкчеләре яшәрә. Районыбызның игенче җәмгыяте җитәкчесе Алмаз Зариповны бүгенге тапшыруыбызга дәштек. Сезнең белән без инде ел әйләнә сюжет, репортажларны, тапшыруларны күп әзерлибез. Һәм менә безнең сезнең хезмәттәшлек ул сезнең эшчәнлектә ничек чагылыш таба? Сәмсез Раилә, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Беренчедән рәхмәт шундый тапшыруга чакырган өчен. Инде телевидение ул мөгъҗизалы икенче бер дөнья төсле. Мин сезне районыбызның йөзек кашы дияр идем. Һәр районның, һәр авылның матурлыгы үзенчә. Менә шул гүзәллекне тагын да ямьләндерүче, тагын да матурайтучы, аның жылы сөт исе, икмәк исе белән байытучы, безнең таң белән бергә турып эшкә китүче, кырга кузгалучы терлекчеләребез дә бар. Авыл хуҗалыгы әнә шундый фидакар хезмәтчәннәре белән бай һәм тотырыклы. Алар кояштан да иртәрәк турып, намус белән эшләрен башкаралар. Терлекчеләр иртәнге савымнарын төгәлләп иләренә кайтканда әле авыл уянмаган була. Күп вакыт шушыларның куйган хезмәтләре ничектер күләгәдә кала төсле тоела. Менә сез телевидение хезмәткәрләре
һәр вакытта да шушы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең һәр һөнәр иясенең хезмәтен башкарган эшләрен бөтен нечкәлекләр белән тирәнтен өйрәнеп, матурлап халыкка җиткерәсез. Сез безнең юлны яктыртасыз, тырышып эшләргә стимул бирәсез. Элек-электән зәңгәр экраннардан күрү үзеңне бик зур дәрәҗә саналган. Журналистлар авылга килеп сюжетлар төшереп киткәч, авыл халкы Саба дулкыннары телевидениесе тапшыруларын зарыгып көтеп, шул гаиләләре белән шул вакытка бөтен эшләрен алдан бетереп куеп, сезне телевизорларын кабызып көтәләр. Без дә шулай идек. Элек алдан карау, кабатлап карау мөмкинлекләре юк иде. Авыл халкы олысы да, кечесе дә сезне бик кызыксынып, яратып карый. Үз районында булган хәбәрләр белән таныша. Үзе яшәгән җирлек белән башкаларны чагыштыра. Хезмәт кешесен хөрмәтләп, данлап, күрсәткән телевидениедән күрсәткән кешеләрдән үрнәк алырга тырыша. Сез күпмедер дәрәҗәдә конкуренциядә булып торасыз әле. Бу бик яхшы. Конкуренция булган җирдә һәрвакыт үсеш тә була. Моның өчен сезгә аерым зур рәхмәт. Кем генә булмасын, сез телевидениедә күрсәткән һәр хезмәт иясе, аның кичкенә бала булса, минем әтине күрсәттеләр дип, телевизордан күрсәттеләр дип мактана. Инде үз баласын телевизор экраннарыннан күргән ата-ана һәр вакытта зур горурлык хисе кичерә. Инде үзен шушы телевизор экраннарыннан күргән эшче үзендә канәгатьлек хисе туя һәм тагы да зуррак, матуррак эшләргә омтыла. Телевидениенең авыл хуҗалыгы эшчәнлегендәге өлешен бәйләп бетергесез дип уйлыйм. Сез зәңгәр экраннардан күрсәткән тулып пешкән иген кырлары, диңгез төсле җәелгән басуларны, анда эшләп йөргән зур техникаларны күрсәтеп, киләчәк буынга алга таба авыл туган җиргә, авыл хуҗалыгына карата хөрмәт, анда эшләгән хезмәткәрләрнең хезмәтен хөрмәт уятасыз. Моның өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бүген сезнең зур бәйрәм, юбилей. Бүген көндә Саба дулкыннары телевидениесе тапшырулары эфирга чыга башлаганга 20 ел. Бу бәйрәмегез белән мин сезне чын күңелдән котлыйм. Алга таба да зур шушы катлаулы, мактаулы, шул ук вакытта кызыклы, мавыктыргыч эшегездә зур уңышлар телим. Алга таба да бүгенге кебек яхшы алдынгы урыннарда булыгыз. Сезнең тыңлаучы аудиториялар һәр вакытта да артып торсын. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт әйтәбез сезгә, Алмаз әфәнде. Без чыннан да сезнең җирлеккә, сезнең җәмгыятькә килергә яратабыз. Сездә сөйләрлек яңалыклар һәм инде күрсәтерлек эшләр бик күп. Инде бу киләчәктә дә шулай булсын. Матур эшләрегез дәвамлы булсын. Үзегезгә дә армый-талмый эшләргә һәм матур күрсәткечләргә ирешергә булсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез турыдан-туры эфирда Саба дулкыннары телевидениесында җомга көн кич белән дип исемләнгән тапшыруыбызны карыйсыз һәм инде алга таба кунакның икенчесе чираттагысы белән дә таныштырып үтәргә кирәк. Инде Саба районы дигәндә, әлбәттә, иң беренче чиратта аның урманнары күз алдына килә, чөнки инде республика күләмендә генә түгел, Россия күләмендә дә ул үзенең шушы искиткеч чибәр, матур яшел урманнары белән дан тота. Һәм безнең тапшыруларыбызда, сюжетларыбызда, репортажларыбызда да Саба урман хуҗалыгыннан булган чаралар һәр вакытта да яктыртылып тора. Һәм менә без бүген шушы урман хуҗалыгы да булган яңалыклар белән тагында танышу өчен һәм алардан булган матур фикерләрне ишетү өчен студиябызга Саба урман хуҗалыгыннан аның бер вәкилен Азат Зиннатуллинны чакырды. Хәерле кич, Азат. Сез хәерле кичләр, барлык телевидение яратучы дусларыбыз. Безнең инде әйтәсе киләсегә рәхмәт чакыруыбызга. Без Саба лесхозыннан, безнең җитәкчебез Гизатуллин Васил Нурлович сезне котлап китәсебез килә. Рәхмәт. Бу чыннан да сезнең зур бәйрәм, зур юбилей. Бу сезнең авыр эшегезне әйтәсе килә сезгә дальнейшем только уңышлар гына бергә эшләргә дип безнең бөтен мероприятиялар, ниләрне
сіз шақырабыз, сіз келесіз, сіз аны барсында күрсәтәсез халыкка. Ансы өчен әйтәсе килә сезгә бик зур рәхмәт. Саба лесхозына килгәндә безнең лесхоз инде аның төп эше ул урманны саклау, аны байыту, аны үстерү. Бу безнең төп эш инде. Безнең лесхозда бар 6 лесничество. Алар инде һәр вакытта урманны саклауда, аны үстерүдә. Шунлыктан әйтәсе килә, алар гел эштә дип инде. Тагын лесхозга килгәндә безнең күп кенә кешеләр килә, күп кенә бәйрәмнәр үтә. Аларны инде без сезнең белән бергә үткәрәбез. Сез аларны халыкка җиткерәсез. Ас өчен тагын бер рәхмәт инде. Үземә килгәндә мин эшлим инде урман селекция, ягъни үзәгендә, ягъни питомникта. Без инде үстерәбез агачлар. Бу питомник иң инновационный, иң яңа дип әйтик. Яңа технологиялар. Яңа технологиялар үзенә алып эшли инде. Анда безнең яшь кадрлар килә. Бөтенесенең высшее образование. Шул. Тагын бер әйтәсе килә инде рәхмәт. В дальнейшем да бергә эшләргә, бергә булырга дип әйтик инде. Бик зур рәхмәт, Азат, шундай матур фикерләрегез өчен. Инде бездә киләчәктә үз чиратыбызда Саба урман хуҗалыгына инде бүгенге ирешелгәннәргә өстәп тагын да зуррак уңышларга ирешергә насыйп булсын, яңалыклар кертергә. Инде без үз чиратыбызда Саба дулкыннары телевидениесе һәм радиосында аларны яктыртып барырга тырышырбыз. Хәзер без музыкаль тәнәфескә бүленәбез. Тыңлыйбыз Куддус Рәхимуллин башкаруында матур җыр. Куддус Рәхимуллин безнең Юлбат хуҗалыгында эшли торган терлекче. Менә безнең райондашларыбыз терлекчелектә дә эшлиләр, сәхнәдә дә үзләрен беркемгә дә бирмәслек итеп җырларын башкаралар. Тыңлыйбыз матур җырны бергәләп. Синең куллар мине сөя-сөя, бишекләргә салган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе кыры калган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе кыры калган куллар ул. Синең куллар кирләремне юып, тупасланып беткән куллар ул. Утта пешеп, салкын нарда эшеп, сөялләнеп беткән куллар ул. Утта пешеп, салкын нарда эшеп, сөялләнеп беткән куллар ул. Биш яшелек кызлар кулына да, алмаштырмам синең кулыңны. Шул кулларың белән тагын бер кат иркәләши әнкәй улыңны. Шул кулларың белән
тағыны бір қат еркелеші әнкей улыңаны. Сенің құлар мені сүйе-сүйе, бишіклерге салған құлар ул. Сұңғы тілімнәрін миңа биреп, өзі қыры қалған құлар ул. Сұңғы тілімнәрін миңа биреп, өзі қыры қалған құлар ул. Шул құларың білән тағыны бір қат еркелеші әнкей улыңаны. Еркелеші әнкей улыңаны. Hörmətli televizor qarawçılar, siz Sabah Dulqınları televideniyasını turdan-tur efirdə qarıysız. Bugün bizdə zor bayram, bugün bizdə Cumğa kişi bilan tapşırığı. Biz bugün özümüzə bir көп qonaqlar jıdıq. Hazır men sizni şularning bir neçəsi bilan tanıştırıb uzam. Bizdə bugün qonaqda Sabah rayonu İçki İşlər bölügi yetakçisi Vasil Şarifulla ula İsmailov, rayonumuz prokuroru, Yustitsiya өлкән киңәшчесе Züfer Mevlitovich Abitov hem Şemerden avul жердегі başlığı Aydar Nailovich Garayev. İsənmisiniz, qadırlı qonaqlarım? Hayırlı kеш, isənmisiz. Bugün biz sizin bilen, sizin kollektiv, sizin işler hakkında da söyleşiriz hem şulay yok. Siz mene bugün yaratıp gelgen Sabah Dulqınları hakkında da bir neçə fikrinizni aytып uzarsız. Vasil Şarifulovich әңгәмәбезне sizin bilen başlayıq. 2020 yıl özünün ahırғы ayın başlap jiberdi. Менә бу елда сезнең Ичке эшләр бүлеге ничегрәк яңа елны каршы алырга җыена? Рәсми 2020 ел төрле чараларга республика бик бай булды. Мин иң беренче чиратта әйтәрем, бездә республика президентын сайладык. Бу иң мөһим вакыйгаларның берсе. Икенчесе конституциягә үзгәрешләр кертү. Безнең районыбызда 40 сайлау участоклары булды. Шул сайлау участокларында безнең хезмәткәрләр җәмәгать тәртибен сакладылар. Барлык чаралар үткәрелде һәм сайлаулар тыныч кына, бик матур гына узып киттеләр. Тагын бер моментка тукталмыйча булмый, бу коронавирус инфекциясына каршы көрәш, профилактика чаралары. Ел дәвамында шушы эш дәвам итте, хәзерге вакытта дәвам итә, кызганычка каршы. Инде халык моның кирәк икәнлеген аңлый башлады. Инде күп кенә хезмәт башкарылды. Моннан соң да халык безне дөрес итеп аңлап, матур гына итеп, шушы профилактика чараларын күреп, матур гына итеп эшләргә, яшәргә язсын инде. Инде үзебезнең менә специфик бурычларга килсәк, безнең бит бурычлар ул җинаятьләрне ачу, җинаятьчеләрне тоту, профилактика, җәмәгать тәртибен саклау. Бу өлкәдә безнең уңышларыбыз яхшы. Инде динамика белән структурага күз салабыз икән, аның инде күбрәк структурасы миллеккә каршы, ягъни урлаулар, шәхескә каршы, кешегә каршы тән җәрәхәте ясаулар кебек җинаятлар күбрәк булды. Динамикасына килсәк, 190 җинаять теркәлгән бу елга, узган елда чама белән бер тирәдә ул. Димәк, безнең оператив обстановка стабиль, яхшы дип әйтергә була. Коллективыбыз бик көчле, матур гына эшлиләр. Безнең инде республика күләмендә әйтерлек сүзебез бар, күрсәтерлек хезмәтебез бар. Шуңа күрә без инде алдынгы урыннарда барабыз. Изгә кызыллык китерлек түгел дип әйтсәм дөрес буладыр. Шул урында туктап мин берничә генә сүз, рәхмәт сүзен әйтәсем килә. Ул инде район Ичке эшләр бүлеге үзе генә эшли алмый бу юнәлешләрдә. Безнең белән бергә менә монда утыручы прокуратура хезмәткәрләре, суд хезмәткәрләре, приставлар, авыл советлары һәм җәмәгать оешмалары, әйтик ул ДНД, административ комиссия, башка менә шундый балик булмаганнары белән эшләү комиссиялары белән бергә матур итеп эшлибез. Аларның да монда хезмәте зур. Бик зур рәхмәт сүзләр әйтәрем мин район җитәкчесенә, чөнки безнең менә шушы
бүтін құқық сақлау органдарының қызметін бірдәлеп, біргелеп, матур етіп алға алып барушы Раиса Нуралиевичке бик зур рахмет. Инде сезгә дә рәхмәт әйтәм, чөнки без сезнең белән бик күп хезмәтләр куйдык. Инде безнең районыбызда шушылай итеп телевидение, үзебезнең телевидение булу, үзебезнең радио булу, үзебезнең газета булу, әлбәттә бу зур казаныш бит инде. Дөресен әйтергә кирәк, бу күпләр, күп кешеләр өчен, күп районнар өчен әле бит инде бүгенге көндә планда гына, кемнәрдер өчен бөтенләй хыялда гына. Без бит информацион чорда яшыйбыз бүгенге көндә. Информацион чорда халык вакытында дөрес итеп бөтен информацияны белергә тиеш, алырга тиеш. Бу инде заман таләбе дип әйтәсем килә минем. Һәм менә бүгенге көндә безнең районда бу эш башкарылган. Бу инде зур эш башкарылган. Әмма шул вакытта әйтәсем килә, һәрбер эшнең медаль шикелле ике ягы була дип әйтәләр бит инде. Бер ягыда безнең бөтен нәрсәбез бар, икенче ягы аны бит халыкка матур итеп, дөрес итеп тапшырырга, җиткерергә дә кирәк. Ул әгәр дә кызыклы итеп тапшырылмый икән, кеше моны тыңламаячак, карамаячак, газетаны укымаячак. Ә менә безнең бүгенге көндә шушы матбугат өлкәсендә эшләүче кызларыбыз, җегетләребез шул хәтле матур итеп эшлиләр, халыкка дөрес итеп, матур итеп җиткерәләр. Аларны тагын да тыңлыйсы килә, тагын да карыйсы килә. Аларга мин бик зур рәхмәт әйтәм. Инде мин аларны күп вакытта әйтәм, хезмәттәшләргә түгел, хәтта коллегалар да дип әйтәм. Чөнки без алар белән бик күп мероприятиялар үткәрәбез бит. Ул ДНДга да бергә чыгабыз, ГАИ белән бергә рейдлар үткәрәбез, участок уполномоченныйлар белән, балык булмаганнар белән эшләүче инспекторлар белән бик күп мероприятиялар, бик күп чаралар үткәрелде. Аны санап әйтеп бетергесез. Шуңа күрә мин бик зур рәхмәт әйтәм аларга. Шул вакытта сезнең белән эшләү күңелле. Чөнки бергә эшлибез һәм вакытында халыкка җиткерә алабыз. Безнең бит төп эшебез ул профилактика. Профилактика булгач, аны вакытында күрсәтә алгач халыкка, үзебезнең мөнәсәбәтне шушы җиткерә алгач шушы халыкка, бу инде бик яхшы әйбер. Икенче якта мин тагы бер әйтәрем, рәхмәт сүзләре сезгә. Без бит иҗади дуслардагы. Иҗади дуслар, мәсәлән, район җитәкчесенең буйрыгы нигезендә без ел саен төрле авылларга чыгып, концертлар, спектакльләр куеп йөрибез. Безнең менә шушы концертларга, шушы тамашага халык шул хәтле теләп килә, алар кул чабып, алкышлап безне тагын килегез дип озатып калалар. Нәрсә өчен? Чөнки безнең үзебезнең отделда инде күбрәк җегетләр, монда күбрәк кызлар, шул хәтле талантлы. Алар җырлыйлар да, бийләр дә, шигырен дә сөйләр, шул хәтле матур итеп үткәрәбез бу чараларны. Моның өчен дә әлбәттә аларга бик зур рәхмәт. Инде юбилей булгач теге рәхмәт сүзләре һәм әлбәттә теләкләр, исән-сау, сау булып, сәламәт булып яшәргә булсын, илләрендә, гаиләләрендә, эшләрендә уңышлар булсын, бәрәкәтлек булсын, муллык булсын. Әлбәттә инде иҗади җимешләрегез артып торсын һәм барыгызга да хезмәтләр өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Васил Шәрифуллович, шундый матур җылы теләкләрегез өчен. Менә халыкта шундый сүз бар бит инде, минем полициям мине саклый дигән. Безгә сез бик кирәк, халыкка бик кирәк. Бүген авылларда тормыш ничек бара? Авылның өйләрендә, аның урамнарында, тыкрыкларында моны бит сез булдырасыз. Тынычлыкны. Сез булмасагыз, бәлки безнең тормышлар булай ук киле дә, рәтле дә бармас иде. Авырлыклар килгәндә, җитешсезлекләр булганда, ничектер кемнәндер булса җәбер зулым күргәндә, без иң беренче сезгә шалтыратабыз. Полиция хезмәткәрләре килеп җитә. Сез безгә кирәк әле дигән матур тонда сезнең белән әңгәмәне туктатып торыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде мин әңгәмәне хәзер районыбыз прокуроры Зөфәр Мәүлитович белән дәвам итәм. Зөфәр Мәүлитович, менә сез безнең районыбызга килеп эшли башлагач, Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары гел прокуратурага менеп сезнең белән әңгәмәләр коралар, сюжетлар әзерлиләр. Безгә шул кадәр анда юл ачылды. Шул кадәр менә журналист халкы сусаган, шушы сезнең тарафтан әйтеләсе килгән карарларны тормышка ашырып, район халкына җиткерергә. Һәм сез үзегез дә безнең журналистларга йөз белән борылдыгыз. Монысы өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сез безнең тапшыруларыбызга киләсез. Чөнки нәкъ менә сезнең кебек кешеләр килгәндә, халык безнең тапшыруларыбызны яратып тыңлый. Сезнең әйткән сүзегез ул закон. Шуңа күрә халык законны бик тыңлый, беләсе килә. Монысы өчен зур рәхмәт. Ә менә бүгенге турыдан-туры тапшыруга килгән вакытта үзегез ниләр уйладыгыз? Нинди фикерләр белән төштегез безгә? Бик шатланып кабул иттем чакыруыгызны. Действительно, бүгенге көнне прокуратураның вазифасы инде ул социаль адвокат булырга. Именно прокуратура түгел, прокурордан түгел, именно социальный адвокат. Ул бүгенге көндә шушы
бәлик иман балаларны, картларны һәм дә башка төрле авыр хәлгә очраган кешеләрнең мәнфәгатьләрен яклау прокуратураның төп вазифасы шул. Бүгенге көнне бигрәк тә бу пандемия таралган вакытта, эпидемия таралган вакытта кешеләргә төрле ярдәм күрсәтү, вакытында кисәтү, профилактика алып бару ул прокуратурага йөкләнгән. Яңа безнең генеральный прокурорыбыз да бүгенге көндә һәр прокурор хезмәткәре ачык булырга тиеш әңгәмәгә масса күләм мәгълүмат чаралары белән кул тотынышып эшләргә дигән шундый таләп куелды. Һәм без аңлыйча да хәзер инде бигрәк тә бу таләпне үтәргә тырышабыз. Чөнки сезнең белән очрашкан вакытта без үзебезнең фикердәшебезне һәм дә инде чын мәгънәсендә районыбызда җинаятьчелеккә профилактика чараларын үткәрүдә төп роль үткәрү, зур эш башкару чыдар дип сезне кабул итәбез. Действительно, законнарның үтәлешен тәэмин итәр өчен прокуратура үзе генә һәм полиция үзе генә әллә эш башкара алмый. Беренче чиратта без шушы хакимиятнең тармагына, сез бит инде хакимиятнең 4нче тармагы, безнең бар судебная власть, бар законодательный, исполнительный, менә средства массовой информации дип без әйткән вакытта сезнең сүзегез үткән һәр вакытта халык аны тиешенчә кабул итә. Бигрәк тә үзебезнең район телевидениесеннән, үзебезнең журналистлардан чыккан фикерләр үтеп керә халыкка, халык та инде бик көтеп ала сезнең тапшыруларыгызны. Мин шәхсән үзем дә сезнең тапшыруларыгызны бик яратып карыйм. Чөнки сез беренче чиратта халык турында, бүгенге гади халык турында, аның эшчәнлеге турында сөйлисез, районыбызның казанышлары турында, казанышларына түгел, төрле хәлләр була бит инде. Булган проблемаларны дөрес күтәреп чыгасыз һәм инде халыкка хукукый тәрбиядә, хукукый мәгълүматларда җиткерәсез. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Алда да шулай булыр дип ышанып калабыз. Сезнең коллективка мин телисем килә иҗади уңышлар. 20 ел кеше гомер өчен әллә ни зур гомер түгел, зур ни түгел, инде ул период түгел, рус әйткән вакытта менә бу оешмаларга бигрәк тә соңгы 20 ел алсак, инде нинди генә масса күләм мәгълүмат чаралары оешмалар килмәде һәм юкка чыкмады. Безнең Саба дулкыннары бүгенге көндә дә эшләп килә. Мин уйлыйм, әле тагын озак еллар без сезнең белән бергә халыкка хезмәт итәрбез дип. Сезне юбилеегез белән ихластан тәбрик итәм һәм дә уңышлар телим, иҗади уңышлар. Бик зур рәхмәт. Безнең бүген чакыруыбызны кабул итеп алып, безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен һәм киләчәктә дә сезнең белән кулга-кул тотышып эшләргә язсын дибез. Саба дулкыннары телерадио компаниясе, аның телевидение бүлеге җирле үзидарәләр белән һәр вакыт тыгыз элемтәдә яши. Халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, без бик күп авылларга йөрибез. Авыллардагы кешеләрнең язмышларын, тормышларын, көнкүрешләрен яктырткан сюжетлар әзерлибез. Ә менә җирле үзидарә җитәкчеләре, аларның башлыклары безнең иң якын дусларыбыз. Үзенең 100 елдан артык тарихы булган иң зур авылларыбызның берсе Шәмәрдәндә эшләр бүген ничек тора? Без менә нәкъ шул турда сөйләшү өчен Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Наилович Гәрәевны бирегә дәшеп китердек тә. Исәнмесез тагын бер мәртәбә, Айдар Наилович. Менә Саба дулкыннары телерадио компаниясе һәм Шәмәрдән авыл җирлеге дип аңа исем кушсак, сез менә сүзне нәрсәдән башлар идегез икән? Мин нәрсәдән башлар идем инде. Мин үзем 2000 елда эшкә кирдем. Менә бу булып чыга инде, сез 2000 елда Саба дулкыннары килеп чыкты. Менә үзем дә менә шушы тирлектә эшли башладым 2000 елда. 20 ел үтеп китте. 20 елда бик күп үзгәрешләр булды. Менә безнең Шәмәрдән үзе нинди иде? Хәзер менә нинди күрәбез без аны. Әйтеп киттегез бит, 100 еллык безнең историябыз бар. Артыграк инде без аны 2014 елда үткәрдек. Мин үткәрдем дип уйлыйм инде. Матур дип, һәм менә кеше инде үзенең теге историясын белә башлады дип әйтик. Мин теге бу передачага безнең җитми. Шушы 20 елда инде үзгәрешләр булды. Сөйләп бетерергә мөмкин түгел инде. Менә хәзер последнийлардан гына алсак та, менә бу ел, менә без бөтенбез әйтәбез инде, ел безнең бу ел особенный. Беренчедән бик событияларга бик күп. Событияларга
күп. Икенчедән инде безнең пандемия булып китте, и бу безгә бөтенебезгә дә проблемалар создавать итте инде. Шуңа әйтәсе килә инде, менә безнең аннан карамаска бик күп булды үзгәрешләр. Менә юллар салулар, безнең бүгенге көндә яңа программа эшләп китте бит инде, республика буенча 3нче балага бушка җир бирү. Шундый участок без выделять кәник 177 хуҗалыкка, и шунда газлар, сулар керткән инде без былтыр. Шунда шәндә юллар. Ул безнең 41 миллионнан артыграк сумма китте. Икенче әйтәсе килә инде, менә үзебезнең самообложение акчасына үзара салымга инде без салдык инде тротуарлар һәм салдык инде юллар Шәмәрән эчендә. Ул эш инде безнең бара, үзебезнең Шәмәрәндә безнең 1-2 генә юл калып бара инде, шәне бетмәгән. Проблема калып бара инде Мичамбашыбызда, безнең бит әле Шәмәрдәнгә керә бит. 2 кичкенәрәк авыл, берсе Кырбаш, берсе Мичамбаш. Мин инде уйлыйм инде шул Мичамбашта да үзебезнең юлларыбызны эшләп бетерсәк, безнең зур эшләр эшләнгән булады инде. Ләкин планнар алда бик күп. Менә инде үзебез сөбрәме проблемалар бар дип әйтәбез. Ләкин менә бүгенге көндә безнең Шәмәрәннең үзебезнең җирлегебезгә яңа җир 96 гектар булдырабыз. Хайнма Шәмәрдән безнең үзебезнең расширяция итә башлый шушы яңа җирләр белән инде. Бу 96 гектар бигәс түгел. Поэтому менә Шәмәрәннең у яктан әйтәсе килә, будущесе бар дип саныйм инде мин. Мин уйлыйм инде тагы да яңа программалар эшләп торганда, шундый менә республика буенча шушы эшләрне без булдырып чыгарбыз дип көтеп калам инде. Инде әйтәсе килә инде сезгә бик зур рәхмәт. Менә безнең бит инде әйтеп киттегез үзегез, бергәләп матурлап эшлибез. Бу инде безнең эшләү нәрсәдән бара? Кайсы вакытта без проблемаларны күтәреп бетерә алмыйбыз. Бу чисталык буенча инде кешеләргә аңлатып бетерә кирәк. Кайсы кеше вакытта аңламый, менә ләкин менә бүгенге көндә бөтен кеше инде сизә безнең Саба районында авылларда нинди чисталык. Бит башланганда бик җиңел түгел иде. Икенчедән сезнең белән төрле бәйрәмнәр үткәргәндә сез аны күрсәтә беләрсез, үзебезгә история булып кала ул. Аны бит инде менә бер каргач аны күрергә кирәк. Ләкин аны үзебезнең ошибкаларны шул телевидениене без аны күрә алабыз. Сезгә бик зур рәхмәт, шундый матурлык күрсәткән өчен һәм бергәләп матурлап эшләргә инде. Шуның өчен сез күрсәткәндә проблемаларны без дә икенче төрле карый башлыйбыз аңа. Кайсы вакытта без дә белмичә калабыз аны күрсәткәндә. Шундый рәхмәтләр. Сезне бәйрәм белән тәбрикляр килә. Рәхмәт. Менә әйттеләр инде монда сезнең тагы да күбрәк тә уңышларыгыз булсын, күп еллар матурлап эшләргә. Соңгы елларда Шәмәрдән авыл җирлегендә бик күп эшләр башкарылды. Һәм аларның барысында телевидение сюжетларында безнең районыбыз халкы һәм тирә-күрше район халкы күреп бара, сөенеп торалар һәм шатланалар. Бигрәк тә спорт мәсьәләләре, мәдәният, мәгариф мәсьәләләре алгы планга сөрелә. Айдар Наилевич, безгә һәр вакыт хәер хаклы булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без инде кайбер вакытта сезнең юк вакытларыгызны да бар иттергә тырышабыз. Безгә килегез әле дибез. Сез инде килеп безгә үзегезнең авыл җирлеге турында сөйләп китәсез һәм шул ук вакытта безнең дә журналистларны чакырып аласыз. Рәхмәт сезгә. Кадерле кунакларыбыз, бүген безнең Саба дулкыннары телевидениесында турыдан-турыда эфирда чыгыш ясарга килгәнегез өчен сезгә зур рәхмәт. Бу үзе бер тарихи көн. Киләчәктә дә менә шушы матур студиябызда очрашырбыз, сезнең белән әңгәмәләр корырбыз дип ышандырып калабыз. Рәхмәт сезгә. Инде хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, хәзер без тапшыруыбызда Саба районы эчке эшләр бүлеге һәм Саба дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары башкарган бер матур җыр белән дәвам итәбез. Ул хәерле кичләр дип атала. Рәхим итеп тыңлагыз. Гомер ике килми диләр. Гомер бит ул бер генә. Гомер бит ул бер генә. Күктә таңнар атканда да, кичен кояш батканда да, дәртле җыр кирәк безгә, күңел түренә. Хәерле кичләр, алыштырсыннар вакыт ягешләр. Бер күңел ашык, хәерле кичләр.
kişiler, hayırlı kişiler, alıp dursunlar vakti yekişler. Bir köngül aşık, bir köngül aşık, hayırlı kişiler. Salavat küpene kebek, salavat küpene kebek. Balıkıp dursunlar işler, balıkıp dursunlar işler. Amatlamat mыңlar bulup, көңілләргә тулып тұрып, янып тұрсынар, hayırlı kişiler. Hayırlı kişiler, hayırlı kişiler, alıp dursunlar vakti yekişler. Bir köngül aşık, bir köngül aşık, hayırlı kişiler. Hayırlı kişiler, hayırlı kişiler, alıp dursunlar vakti yekişler. Bir köngül aşık, bir köngül aşık, hayırlı kişiler. Hayırlı kişiler, hayırlı kişiler, alıp dursunlar vakti yekişler. Bir köngül aşık, bir köngül aşık, hayırlı kişiler. Hayırlı kişiler, hayırlı kişiler, alıp dursunlar vakti yekişler. Bir köngül aşık, bir köngül aşık, hayırlı kişiler. Bir köngül aşık, bir köngül aşık, hayırlı kişiler. Hayırlı kişiler, hayırlı kişiler. Hürmetli televizor караучылар, siz bu minutlarda Soba Dulkınları televideniyesini karıysız. Biz turdan turu efirde işleybiz. Soba televideniyesi turu efirde bugün birinci tapkır. Biz 20 yıl boyu sizge hizmet ko'rsatib kelsak, biz aның mine 21 yılına ketkende turu efirge çıkıp sizni koynar selamlay olabız. Bugün bizning studiyamızga chaqirgan qonaqlarimiz arasında Soba Tongları gazetasi redaksiyasi muharriri Rustam Gaptiraupuli Ismag'ilov, rayonimizning Ma'arif bo'ligi yetakchisi Ilfat Fuatuli Shakirov, Soba munisipal rayoni boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Murat Rashiduli Karimov ham Ishtugan o'rta maktabi direktori Anatoliy Vladimirovich Makarovlar bor. Esenmisiz, qadrli qonaqlarimiz? Esenmisiz, qadrli televizor qarovchilar. Rustam Gaptiraupovich, siz menim o'ng yog'imda, shunga ko'ra aydagiz angamani sizdan boshlab jibarik. Әле biz bit sizning bilan rayonimizda Tatmediyaning 2 qanoti bo'lib yashaymiz. Siz aning o'ng qanoti bo'lsangiz, biz so'l qanoti qo'lga qo'l tutishib, rayonimiz xalqina radio, televideniya topshiruvlar olib boramiz, gazeta chiqaramiz. Eng birinchi sizni boshlagancha qutlovlardan boshlaylik hali. Shu kunlardagina Soba Tongları gazetasi o'zining 90 yillik zo'r tarixiy yubileyini belgilab o'tdi. Bayramingiz bilan sizni. Rahmat Alfiyaganjanna. Dürüstende bu şuşu günlerdegine biz özümüzün motor tügerek databızını 90 yıllık yubileyimizni belgilep öttik. Rayon Soba rayonu uyuşkandan soň indi onun işçenligini yoktırtırga, halkka мәгълүматны жеткирер için 1930 yılının 25 noyabrында Soba Tongları gazetasi бүгүнкү күндәге ул вакытта инде ул колхоз байрагы исеме астында газетебез дөнья күрә. Birinci sonlarının Kazan'dan gelip Ziya Malikov деген кеше бастырса,
Калган дәвердә инде үзебезнең район кешеләре әкренгә шушы эшкә өйрәнеп, бу эшне дәвам итәләр. Сүз дә юк инде, газета дөнья күрә башлаганнан соң аны типографиясе кирәк була, басып чыгару өчен, халыкка тарату өчен һәм газета базасында оештырыла типографияда. Үзендә газетаны печатләп, халкыбызга почтальон хезмәткәрләре, почта хезмәткәрләре инде тарата торган булалар газетаны һәм бу эш инде белгәнебезчә бүгенге көнгә дә дәвам итә. 90 ел дәверендә газета күп үзгәрешләр кичерә, аның язмаларында, аның чагылышында, гомумән дөнья күрү рәвешендә аның инде күп кенә үзгәрешләр була. 1962 елда ниндидер сәбәпләр аркасында, билгеле бер сәбәпләр аркасында инде газетабыз чыгудан туктап тора һәм инде ул Арча районы белән берлектә коммунизмга дигән исем астында дөнья күрә башлый. Ләкин ни генә булмасын, үзенең райондашларын, хезмәт иткән эшчеләрен күрсәтү өчен, аның алып барган сәясәтен яктырту өчен инде үзенең газетаң булуы ул сүз дә юк икенче әйбер дип әйтәсем килә. Шул максаттан яңадан газета эшчәнлеге торгызыла. 1963 елда ул инде Җиңү байрагы дигән исем астында дөнья күрә башлый. Шушы рәвешле эшләү дәверендә заманалар үзгәрү, яңа технологиялар үтеп керү сәбәпле газетаның инде кабаттан дагы исемен үзгәртү турында карар кылына һәм 1990 елда ул инде Саба таңнары исеме астында дөнья күрә башлый. Әлфәгәмзан, сез әйтеп үткәнчә, дөрестән дә без Татмедиа акционерлык җәмгыятенең ике канаты, без инде районда барган барлык яңалыкларны район халкына җиткерергә тырышабыз. Алып барылган сәясәт турында, гомумән хезмәт кешесе турында, производстводан инде эшчәнлек алып барыла, авыл хуҗалыгында, икътисадта, мәгарифтә, мәдәнияттә, гомумән алган вакытта район җирлегендә булган барлык яңалыкларны инде үзгәрешләрне без район халкына төрлечә без инде кагаз битендә, сез дулкыннарда күрсәтеп сөйләп барабыз. Сүз дә юк, бүгенге көндә газетабыз эшчәнлеге матур барсын өчен аның оста журналистлары булу кирәк. Без инде Аллага шөкер мактанып әйтә алабыз, бүгенге көндә безнең яхшы үз эшен җиренә җиткереп башкаручы журналистларыбыз бар. Аларның эшчәнлегенә инде сүз дә юк, халкыбыз бәя бирә, газета битләрендә чыккан материаллардан алынып әйтәсем килә. Шулай ук инде бүгенге көндә заман таләпләренә җавап бирерлек итеп, заманнан калышмыйча без үзебезнең электрон газетабызны да булдырдык. Без аны инде үзебезчә генә газетаның сайты дип йөртәбез. Газетаның сайты да бүгенге көндә халкыбыз яратып карый, укый. Шулай ук социаль челтәрләргә бүленеп китсәк, анда шулай ук халкыбыз бик яратып карыйлар. Безгә инде комментарийларын язалар, фикерләрен җиткерәләр. Әйтик, менә Instagram челтәрендә генә булсак тагын бүгенге көндә безнең 12 меңнән артык караучыбыз бар. Бу инде күрсәтеп тора, 32 мең халык яшәгән районда 2 мең ярымга якын тираж белән чыккан газета һәм шулай ук инде әлеге әйткән саннар арасында халкыбыз яңалыклар белән танышып бара икән, төрле чыганаклардан алып. Бу инде әйтәсебез килә, районыбыз халкы бик кызыксынучан, үзенең тормышы турында кайгыртып, аның турында белеп, иптәшләре гомумән алган вакытта район халкы турында белеп яши дип әйтәсем килә. Әлфәгәмзанна, чын күңелдән шулай ук бүгенге көндә сезнең дә юбилейгыз 20 ел сез эфирда бүген үзегезнең эшчәнлегегезне алып барасыз. Сезне дә чын күңелдән әлеге матур дата белән тәбрик итәсебез килә. Коллективка эшләрендә уңышлар, иҗат уңышлары, үзегезгә саулык, сәламәтлек, алга таба да бергәләшеп, менә шулай аралашып, эшчәнлекне алып басак иде дип теләп каласым килә. Бик зур рәхмәт, Рөстәм Габдраупович. Без узган атнада Саба дулкыннары телерадио компаниясының радио бүлегендә туры эфирда сезнең коллектив белән бик матур гына сезнең юбилейгызны үткәрдек. Халык бик яратып тыңлады. Димәк, минем уйлавымча, безнең район матбугаты Саба таңнары газетасын халык бик тә яратып укый. Менә шушы көннәрдә абунәчеләргә дә әйтер сүзләрегез бар. Чөнки район матбугатын кешеләр үзләренең тарихи әйберләре итеп саныйлар.
Саба таңнары газетасын кешеләр өйләренә килгәч җыеп баралар. Аның берничә еллыгын, подшивкаларны бу кешенең ниндидер бер зур байлыгы булып санала. Менә шушындый зур байлыкны бүләк итүчеләр бит сез безнең халкыбызга. Әбүнәчеләргә нинди сүзләрегез бар бу минутларда? Сүз дә юк. Мин инде үзебезнең газета укучыларыбызга, әбүнәчеләргә бирәк әйтәсем килә. Рәхмәт безнең белән булганнары өчен, укып барганнары өчен. Укып ул инде уку зур байлык дип әйтәсем килә. Һәрбер кешегә ул үзенчә бирелә торган, үзенең тырышлыгыннан тора торган әйберләр. Алга таба да инде яшьләргә дә бу күчтен иде. Яшьләр дә үзләренең кулларына газета алып, газетага язылып укысыннар иде дип әйтәсем килә. Белемне, сәламәтлекне аны берничектә сатып алып булмый. Шуңа күрә бу алтын сүзләрне үзегезгә алга таба девиз итеп алсагыз иде дип әйтәсем килә. Инде бүгенге көндә килгәндә 3 декабрьдән безнең 13 декабрьгә хәтле бара льготалы язылу. Мин инде барчагызны да бу акциядә катнашырга чакырыр идем. Кемнәр әле өлгермәгән, кемнәр ишетеп белмәгән, барыгызга да эфир аша җиткерәсем килә. Язылыгыз, укыгыз, бергә булыйк, үзегезнең сорауларыгызны, теләк фикерләрегезне безгә җиткерегез. Без инде һәр вакытта да сезгә колак салып, сезнең белән бердәм булып бергә эшләрбез. Әйе, шулай. Алга табада Татмедиа канаты астында Саба муниципаль районы җитәкчелегенең зур кайгыртучанлыгы белән бергә матур итеп эшләргә язсын безгә. Рәхмәт безгә бүген килүегезгә. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, турыдан-туры эфирдә без кунакларыбыз белән таныштыруны дәвам итәбез. Минем инде сул ягымда районыбызның мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Фуат улы Шакиров. Хәерле кичләр телим. Хәерле кичләр, Фәйгән җаным. Илфат Фуатович, сезнең белән сөйләшүне без әлбәттә ерактан башлый алабыз. Районыбызның мәгариф системасы, укытучылар коллективы, ветераннар, мәктәп укучылары бик матур итеп кенә үзләренең эшләрен алып баралар. Без 20 ел дәвамында районыбызның мәгариф системасы белән тыгыз элемтәдә яшәдек. Сезнең белән һәр вакыт матур тапшырулар әзерләргә, яңа программалар, яңа проектлар әзерләргә атлыгып тордык. Шулай бит. Менә безнең радио тыңлаучыларыбыз, телевизор караучыларыбыз мәктәп ТВ, мәктәпләр тормышыннан дип аталган тапшыруларны алып бара. Без яшь буынны әзерлибез, үзебезнең профессиягә мәхәббәт тәрбиялибез. Без журналистларга шулай якыннан торып булышканыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. 2020 елны тәмамлап килгән бу көннәрдә үзегезнең күңелегездә нинди уйлар, нинди фикерләр соң? Шуннан да бик дөрес әйттегез. Бик тыгыз элемтәдә ничә еллар дәвамында эшлибез. Сезгә инде иң беренче чиратта рәхмәт әйтеп китәсе килә. Безнең укучылар белән матур тапшырулар эфирга чыгарып барасыз. Безнең бит инде һәрбер оешмада әйтик үзенең күрсәтәсе килгән, үзенең тормышы бар, эфирга чыгасы килгән укучыларыбыз бар. Һәм сез аларны бик матур итеп халыкка җиткезеп барасыз, яктыртасыз. Һәм инде шуннан да дөрес әйтәсез, менә бу инде безнең укучыларда журналистикага мәхәббәт уята һәм шуның нәтиҗәсе буларактыр инде безнең журналистика факультетына керүчеләр укучыларыбыз күп. Шушы тапшыруларның ярдәмедер дип уйлыйм. Һәм инде безнең тармак, иң зур тармакларның берсе булып тора. 1600-дән артык безнең кеше эшли мәгариф тармагында. Һәм инде булар арасында аларның хезмәтен халыкка җиткезәсе, күркәм эшләре булган хезмәткәрләребез бик күп. Сез аларны күреп, тапшырулар әзерләп, халыкка җиткезеп торасыз. Монысы өчен шулай ук бик зур рәхмәт сезгә. Безнең шушы үткән елда күрсәткечләребез республикада югары булды дип әйтергә кирәк. Безнең инде менә олимпиадаларда 85 республика һәм Россия уровеньда олимпиадаларда урын булды. Буларныга бик күп хезмәт укучыларны керде. Буларны шулай ук сезнең телевидениедә яктыртылды. Шулай ук безнең экзаменнар, егылар буенча балларыбыз республика буенча бер генә фәннән уртача балл республикага караганда түбән, калганнар бөтенесе дә быел шулай ук югарырак булып чыкты. Бу инде безнең хезмәткәрләрнең зур хезмәте дип әйтик. Менә шушы
20 ел дәвамында шыннан да бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бу сезнең юбилейгыз, зур гына юбилей. Алга таба мондай юбилейларыгыз күп булсын. Сезгә иҗат уңышлары теләп калам. Бик зур рәхмәт. Һәм киләчәктә дә без сезнең белән кулга-кул тотышып матур итеп эшләргә язсын. Районыбызның мәгариф системасы бүген республика күгендә ничек матур итеп эшен алып бара, һәм киләчәктә дә сезгә зур уңышлар насыйп булсын дип теләп калабыз. Рәхмәт. Саба дулкыннары телевидениесе милләтләр дуслыгына да зур өстенлек бирә. Без үзебезнең телевидение тапшыруларында, радио тапшыруларында милләтләр дуслыгы хакында сөйлибез. Безнең районыбызда яшәүче халыкларның 100%-ын алсак, шуның 96%-ы татарлар. Ә калганында урыслар, чуашлар, удмуртлар һәм башка милләт халыклары. Без менә шушы башка милләт халыкларының бүгенге көндә районыбызда ничек яшәүләре, ничек көн күрешләре хакында сюжетлар биреп барабыз. Иштуган авылында яшәүче удмуртлар белән аеруча тыгыз элемтәдә яшибез. Россия күләмендә үткәрелгән Многоликая Россия конкурсында без нәкъ менә шушы җирлектә әзерләнгән тапшыруыбыз белән беренче урынны алган идек. Удмуртлар белән тыгыз элемтәдә яшәүбез, аларның ничек яшәүләре, ничек итеп көн күрүләре, Саба районына нинди хезмәт итүләре хакында шушы удмуртларның ассоциация җитәкчесе, Иштуган урта мәктәбе директоры Макаров Анатолий Владимирович безгә һәр вакыт сөйләп тора, ярдәм итеп тора. Без хәерле кичләр телибез сезгә. Хәерле кичләр, Анатолий Владимирович. Рәхмәт передачагызга чакырганыгыз өчен. Рәхмәт. Иштуган мәктәбе, аның укучылары бездә һәр вакыт чыгышлар ясап торалар. Без сезнең никадәр дәрәҗәдә матур эшләрегез хакында һәр вакыт телевизор караучыларга һәм радио тыңлаучыларыбызга бәян итәбез. Ә сез беләсезме? Сез бит урыс телендә дә, татар телендә дә, удмурт телендә дә бик иркен сөйләшәсез. Шуңа күрә без бүгенге тапшыруыбызга сезне үзегезнең гитарагыз белән матур итеп җырлап та бирәсез әле дип дәштек. Рәхмәт килүегезгә. Әлбәттә, матур җырлар белән бүген шатландырырмын мин сезне. Инде шул форсаттан файдаланып, Альфия Галимҗановна, сезнең телерадио компаниягызны шундый зур юбилейгыз белән котлап үтәсем килә. Барыгызга да, коллективларыгызга уңышлар, алдагы тормышта да инде иҗади уңышлар теләп калам. Бергә матур итеп эшләргә язсын. Рәхмәт. Ә хәзер хөрмәтле телевизор караучылар, Иштуган урта мәктәбе директоры Анатолий Владимирович Макаров башкаруында попури тыңлыйк. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел йомгагын сүтә-сүтә. Ут яшьлеккә, сиздермичә, хәлсез картлык килеп җитә. Яшәп калыйк, янып калыйк, тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Чукна ожвыле вашкыса, Адди ит алмаз шашкаес. Лемлет ит алмаз, но буде вилем. Дюжит вож турнин, ен пая шулми, ен оски соли. Лемлет ит алмаз, şaşkalı. O lemlet it almaz, şaşkalı. В мире, где кружится снег шальной, где моря грозят крутой волной, где подолгу добрую ждем порой мы весть, чтобы
чтобы было легче в трудный час. Очень нужно каждому из нас, очень нужно каждому знать, что счастье есть. И мы желаем счастья вам, счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Когда ты счастлив сам, счастьем поделись с другим. Рахмат. Бик зур рәхмәт матур җырыгыз өчен. Без сезгә киләчәктә дә зур уңышлар телик. Һәм районыбызда төрле милләт халыклары рәхәт, тыныч, матур тормышта яшәсеннәр иде дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген бездә кунакта Саба муниципаль районының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, безнең Саба дулкыннары телерадиокомпаниясының кураторы, безнең иң якын кешебез Марат Рәшит улы Кәримов. Хәерле кичләр. Хәерле кич, Әлфия Галимҗановна, коллегалар, хәерле кич, хөрмәтле телекраннар алдында утыручы тамашачыларыбыз. Дөрестән дә менә инде хәзер атна буе без телерадиокомпанияның, үзебезнең Дулкын радиосының һәм Саба дулкыннары телеканалының юбилеен үткәреп киләбез. Монда узган атна без күбрәк радио дулкыннар алдында идек, бүген инде телеэкраннар алдында без чыгыш ясыйбыз, телекамералар алдында. Әлфия Галимҗановна, нәрсә әйтәсе килә, сезне һәм менә шушы хәзерге вакытта хезмәт куючы шушы коллективны шушы матур юбилей белән мин инде кабаттан тәбриклим. Инде радиога, телевидениега бүлмичә сез бер бүтән булып, инде безнең газетта эшләп килә, шушы газетебез белән районыбызның төп масса күләм мәгълүмат чаралары булып, шушы вазифаны башкарып, 20 ел дәврендә районыбызның вазгыятын чагылдырасыз, төп чараларны экраннар аша, радио дулкыннар аша күрсәтеп барасыз. Сезгә бу эшегез өчен зур рәхмәт, хезмәтегез өчен барлык коллективка. Инде алга таба да барыгызга да саулык, сәламәтлек һәм уңышлар теләп каласы килә. Бергә шулай матур итеп эшләргә насыйп булсын. Марат Рәшитович, без атна сайын иртә белән дүшәмбе көнне Рөстәм әфәнде белән сезнең яныгызга барабыз, сезнең кабинетыгызга керәбез, яңа проектлар, яңа тапшырулар турында сөйләшәбез, сезнең белән фикерләшәбез. Сездән үзебезгә яңалыклар алабыз, шулай бит? Рөстәм Габдраупович, сезгә бик зур рәхмәт. Безне шулай бәйрәм белән котлап килгәнегез өчен һәм киләчәктә дә бергә матур итеп эшләргә язсын. Менә алда зур бәйрәмнәр, яңа еллары. Без инде халкыбызга игелекле хезмәт күрсәтик бергәләшеп. Амин, шулай булсын. Бүгенге кадәр әле без озак эшләмәсәк тә, 2 елдан артык, ләкин матур гына эшне алып барабыз. Инде яңа алымнар алып, районыбызга барлык категория халкыбызга файдалы булып, барлык халкыбызга һәрбер кешегә барып җитеп дип әйтик, инде һәрвакыт актуаль булып, заманча булып, инде төрле юллар белән райондагы вазгыятны, райондагы чараларны, район тормышын алып барып җиткереп, инде халкыбызга шушындай бер асыл белән яхшы фикер, яхшы күңел күтәренкелеге күрсәтеп, районыбызда матур итеп яшәсәк иде барыбызда бергә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә бергә эшләргә язсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез безне турыдан-туры эфирда карыйсыз. Без сезнең өчен эшлибез, без сезнең телевидение. Хәзер турыдан-туры эфирда районыбызның тамашачысы гына түгел, бөтен татар дөньясы тамашачысы, яратып тыңлый торган, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, сезнең артистыгыз, безнең яраткан җырчыбыз Рисана Мустафина башкаруында җыр яңгырый. Моңлану, рәхим итеп тыңлагыз.
яшьләреңне тарат, моңсу җырлар ләкине җыралама. Сиңа карыйм да мин, күзем алмыйм, мине моңланмыйм, җаным моңлана. Сиңа карыйм да мин, күзем алмыйм, мине моңланмыйм, җаным моңлана. Бердән беремидең, сине бәхетем дидең, үзе бәхтеңә инде саңлама. Ак моңнарым булып, янадыр ай тулып, син моңланма, йөрәк моңлана. Ак моңнарым булып, янадыр ай тулып, мине моңланмыйм, йөрәк моңлана. Юкка гына түгел, сагышлана күңел, ул ашкына ерак йылыларга. Күз яшьләрен яшер, ара ерак хәзер, тик моңланма, күңел моңланма. Күз яшьләрен яшер, ара ерак хәзер, тик моңланма, күңел моңланма. Бу бит туган якның, тирә-ягы матур, чыкмасак та озын юлларга. Тугайларга дәшеп, җырлап килә яшьлек, шуңа күрә сине дә моңланма. Тугайларга дәшеп, җырлап килә яшьлек, шуңа күрә җаным моңлана. Шуңа күрә җаным моңлана. Бик зур рәхмәт. Все любят играть в прятки. Ты прячешься, и тебя не видно. И тебя как будто нет. Однажды я поняла, что это не всегда хорошо. Запомни, если тебя не видно, значит тебя нет.
Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Тансек Кавиевич Нижмеддинов, ученый, радиофизик. Сания Махмутовна Ахтямова, врач. Кави Нижмеддинову 18 лет. Уроженец Нижегородской губернии, выпускник Симбирского педагогического училища, приезжает в Казань. С 1919 года город становится его судьбой. Он оставил после себя громадное наследие. Это 56 отдельных книг, отдельных изданий, 109 поэм и стихотворений, 176 публицистических статей на татарском, 89 на русском языке. В конце 30-х годов писательская организация Татарии была фактически разгромлена. Более 2 лет Кави Наджми борется за свое освобождение. И лишь 30 декабря 1939 года он вышел на свободу. 24 июня 1941 года в газете «Экзил Татарстан» было напечатано стихотворение Кави Наджми «Смерть фашизму». Писатель работает ответственным редактором татарского радио, активно включается в агитационно-пропагандистскую деятельность Союза писателей. В марте 1943 года в центральных газетах публикуется письмо к фронтовикам-татарам. Кави Наджми был одним из инициаторов этого пламенного послания. В ответ воины писали: «С глубоким душевным волнением прочли мы ваше письмо. Еще сильнее разожгло оно в нас священное чувство любви к родине и жгучую ненависть к фашистским людоедам». Итоговым событием в жизни Кави Наджми стал Второй Всесоюзный съезд советских писателей, на котором вновь прозвучало его выступление. Кави Наджми занимает значительное место в татарской литературе как и художник, так и организатор. Его произведения, повести, романы, одновременно он был поэтом, и сегодня не потеряли своего значения. Пожарные извещатели крепятся с помощью саморезов, не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Эффект максимальный. Яркое солнце, удобный шезлонг, модный прикид, проходка на вечеринку, ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного.
Җомга көн кич белән турыдан-туры тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сез Саба телевидениесын карыйсыз. Әлеге мизгелләрдә безнең студиябызда телефонда эшли, аның номеры 23111. Сез үзегезнең теләк тәкъдимнәрегез белән безгә шалтырата аласыз. Нәкъ менә шундый шалтыратучыбыз бар безнең хәзер. Алло. Алло. Тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Танышып китик әле. Тыңлыйбыз сезне. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Бу Тимыршык авылыннан Нуруллина Зәнфирә Фәнәвиевна була иде. Рәхмәт, Зәнфира апа, безгә шалтыратуыгыз өчен. Сездән нинди матур сүзләр ишеттербез икән? Мин сезне Тыңлыйбыз сезне, Зәнфира апа, сөйләгез. Мин сезне шын күңелдән шушы олы юбилейгыз белән тәбрик итәм. Ходай Тәгалә барыгызга дагын озын гомер, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, иман байлыгы бирсен иде. Ходай Тәгалә сезгә иман байлыгы. Зәнфира апа, безнең белән элемтәгә чыкканыгыз өчен сезнең үзегезгә дә сәламәтлек телибез. Һәрвакыт безнең тапшыруларыбызда катнашып, үзегезнең матур фикерләрегезне әйтеп, сезнең белән элемтәдә булып эшләр без әле ала буйырса алга табада. Без тапшыруыбызны турыдан-туры эфирда дәвам итәбез. Саба дулкыннары телерадио компаниясы оешкан көннәреннән алып яшьләргә киң майдан бирде. Инде бүгенге көндә дә бу эшне алга таба дәвам итә. Һәм менә бүген студиябызның чираттагы кунагы Саба районы яшьләр парламенты рәисе Айнур Халиев та безнең коллективта эшләп чыныгу алган егет. Шулай бит, килешәсең, Айнур? Хәерле кичләр, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле студиябызда кунаклар. Чыннан да кайчандыр Саба дулкыннары телерадио компаниясында радио бүлегендә Саба дулкыннары иде ул вакытта, хәзер инде Дулкын радиосы бит. Без инде 2011 елларда, 15 елларда хезмәт куйдык. Шулай ук мәктәптә укыган чорларда мәктәп ТВ дигән тапшыруларны без алып бардык. Шунда әлеге тапшыруларда катнаштык, әлеге тапшыруларга сценарийлар яздык һәм инде шунда чыгыш ясадык. Шулай ук радиода эшләгән чорларда яшьләр өчен без тапшырулар әзерләдек. Ул чорда һәм инде яшьләр белән һәр вакытта да бергә ул вакыттан бирле атладык һәм бүгенге көндә дә яшьләр белән бергә яшьләр өчен яшьләр дип тырышып, яшьләр дип хезмәт куеп, без инде алга таба атлыйбыз. Рәхмәт. Айнур, менә бүген инде яшьләр парламентының рәисе, аны җитәклисең, шулай бит. Менә нинди максатларны алга куеп эшли һәм сезнең күзлектән нинди эшләр башкара сезнең парламент яшьләр өчен? Яшьләр парламенты инде ул безнең консультатив һәм инде ул киңәшә торган орган булып санала. Яшьләр парламентының төп максаты безнең инде шушы район советы депутатлары каршында булган яшьләр мәнфәгатен яклап, яшьләргә кагылышлы законопроектлар, законнар кабул иткән вакытта яшьләр мәнфәгатен дә оныттырмыйча һәм инде безнең өлкән җитәкчеләребезгә, депутатларыбызга шушы үзебезнең законнар кабул иткәндә теләкләрне, фикерләрне, яшьләр мәнфәгатен күбрәк яклап инде җиткерү тора. Бик зур рәхмәт, Айнур. Инде менә Саба дулкыннары телерадио компаниясы белән бик тыгыз элемтәдә бит инде бик күп еллардан бирле үзең дә әйтеп киттең, шулай бит. Нинди теләкләрең бар алга таба? Иң беренче шушы 20 еллык юбилей белән безнең яраткан Саба дулкыннары телевидениесын, телерадио компаниясын мин котлыйсым килә. Чыннан да Саба дулкыннары телерадио компаниясы яшьләр белән һәр вакытта да бергә атлый. Яшьләрнең эшчәнлеге һәр вакытта да телевидение, радио ешлыкларында безнең күренеп тора һәм инде киләчәктә дә шушы элемтәбезнең үселмәсен дигән мин теләктә калам һәм озак еллар яңадан инде безгә эшләргә, эшчәнлекне күрсәтергә һәм шушы үзебезнең Саба районы дип алга таба зур эшләр башкарып эшләргә һәм яшәргә язсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә, тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Сезгә дә алга таба уңышлар юлдаш булсын.
Саба дулкыннары телевидениесе балалар белән эшләүгә дә зур игътибар бирә. Телерадиокомпания үз эшен башлап җибәргәндә гөрләвек, сөенеч тапшырулары яшь тамашачылар тарафыннан һәрвакыт яратып кабул ителә иде. Аларда бакча балалары да, мәктәп укучылары да тирән шарлану алдылар. 20 ел дигәндә инде ул малайлар, кызлар, зур егетләр, кызлар булып җитлектеләр. Хәзер бездә радиода мәктәпләр тормышыннан, телевидениедә мәктәп ТВ тапшырулары эфирга чыгып килә. Балаларны кече яшьтән төрле һөнәрләр белән таныштыру буенча республика районнарында бердән-бер бала һөнәр проекты тормышка ашырыла. Мәктәп укучыларын журналист һөнәренә җәлеп итү, аларны шушы һөнәрнең нечкәлекләренә өйрәтү максатыннан безнең иҗат төркеме район мәктәпләрендә очрашуларда да бик еш була. Җомга көн кич белән тапшыруына килгән тагын бер кунагыбыз белән таныштырыр вакыт җитте. Ул Саба гимназиясе укучысы Диләрә Закирова. Диләрә инде безнең тапшыруларыбызда, радиода да, телевидениедә үзенең чыныгуларын ала. Диләрә, менә иҗат синең тормышыңда нинди урынны алып тора? Хәерле кич, шушы тапшыруга чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әйе, без яшьләр гел иҗатта, хәрәкәттә, яңалыкка омтылып яшибез. Мин үзем Саба дулкыннары телевидениесендә, радиосында күп тапкырлар чыгыш ясаганым бар. Сезнең барлык тапшыруларыгызны, сюжетларыгызны карап барам. Бик яратып, ошатып караган тапшыруларымның берсе ул мәктәп ТВ тапшыруы. Чөнки без районыбыздагы башка мәктәпләрнең тормышын күзәтә алабыз, чагыштыра алабыз. Үзебезнең мәктәбебезгә килгәндә, гимназиябызда мәктәп думасы эшләп килә. Мин мәдәният комитетын җитәклим. Без күңелле чаралар, кызыклы уеннар үткәрәбез. Олырак класслар өчен КВН да оештырабыз. Шулай ук конкурсларда катнашу безгә бик мөһим. Саба яшьләре белән район тормышында да актив катнашабыз. Акциялар үткәрелә, волонтер буларак кешеләргә аларга ярдәм итәбез. Без кайда гына катнашсак та, Саба телевидениесе гел безнең белән, безнең якын дустыбыз, һәр эшебезне район халкына күрсәтеп бара. Алга таба да шулай бергә эшләргә язсын, эшегездә уңышлар теләп калам. Рәхмәт, Диләрә. Киләчәк ул яшьләр кулында, ә без инде сиңа иҗат дигән киң майданда армый-талмый йөзәргә һәм инде менә шушы иҗатта зур уңышларга ирешергә насыйп булсын дип теләп калабыз. Рәхмәт бүгін безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, без хәзер үзебезнең тапшырулар чыгарылышын бүген студиябызга килгән кунагыбыз Айнур Халиев башкаруында матур җыр белән дәвам итәбез. Сабадан бит булар дисеннәр.
әле бүген барыбыз итек килми яшьлек минутлары кадерләрен белеп калыгыз алга атлый киң адымнар белән кем икәнне әйдә белсеннәр эшебездә тик соклану аша сабалар бит булар дисеннәр алга атлый киң адымнар белән кем икәнне әйдә белсеннәр эшебездә тик соклану аша сабалар бит булар дисеннәр эшебездә тик соклану аша сабалар бит булар дисеннәр Хөрмәтле телевизор караучылар, бәйрәм чыгарылышын алга таба дәвам итәбез һәм алдагы кунагыбыз белән дә таныштырып үтәбез. Соба дулкыннары телевидениесында һәм радиосында спорт яңалыклары, спорт тапшырулары әлбәттә киң урын алып тора. Чөнки инде районыбыз спорт районы буларак та билгеле. Бу бәхәссез. Безнең чемпионнарыбыз да бик күп, уңышка ирешкән тренерларыбыз да күп. Инде спорт дөньясында булган башка төрле ярышлар республика күләмендә һәм шулай ук инде Россия күләмендә булган ярышлар да нәкъ менә Собада үткәрелә. Шушы яңалыклар турында сөйләргә һәм инде Соба дулкыннары телерадиокомпаниясе белән эшчәнлекнең өстенлекле яклары хакында фикерләшергә без студиябызга Соба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Рамазан улы Гариповны чакырдык. Хәерле кичләр телибез сезгә, Ирек Рамазанович. Хәерле кич. Сорау сезгә шундый, димәк инде безнең һәм сезнең эшчәнлекнең өстенлекле якларын кайсы нидә күрәсез? Хәерле кич, кабаттан, хөрмәтле телевизор караучылар. Соба дулкыннары телерадио компаниясе белән без тыгыз элемтәдә менә инде кыска гына үзебезнең эшчәнлек белән таныштырганчы сезне шундый матур юбилеегыз белән тәбрик итеп китәбез килә. Чыннан да телевидение безнең тырышып эшләгән хезмәтне яңадан яңа яктан ача, матур итеп спортзалларда, башка ареналарда күрмәгән зрительләргә тагын да матуррак итеп җиткерә, тагын да матур итеп тасвирлый дип әйтергә кирәк инде. Инде физкультура һәм спортны пропагандалауда бу бик зур, матур чара булып тора. Инде сүземне башлаганчы, менә шундый матур чаралар, кызыклы чаралар, халыкка файдалы чаралар сезнең экраннар аша алга таба да күбрәк булсын, күбрәк булыр дип ышанып каласы килә. Сезгә инде үзегезнең эшегездә тырышып эшләргә, матур сюжетлар күрсәтергә, коллективыгызга саулык, сәламәтлек, үз эшегезне яратып хезмәт куярга, инде шулай итеп хезмәт куйсагыз, алга таба башка юбилейларда матур итеп бергә каршыларбыз дип ышанып каласы килә. Инде физкультура һәм спорт эшчәнлегенә килгәндә, яшьләр сәясәте эшчәнлегенә килгәндә, biz инде менә именно шушы әйтеп киткән өлкәләрдә үзебезнең хезмәтебезне куябыз. Безнең инде бүгенге көндә районда менә бу өлкәләрдә профессионал белгечләр белән безнең өлкә тупланган дип әйтәсе килә. Инде без аны ирешкән уңышлардан күрәбез. Шулай ук ирешкән уңышларны даими рәвештә инде менә авыл ярышы булсынмы, район ярышы булсынмы, республикамы, Россиямы, хәтта дөнья күләм булган ярышларында
Менә сез матур иттереп халыкка җиткерәсез дип әйтәбез инде. Күрмәгән кешеләр яңадан кабаттан күрәләр. Менә шундай зур эш алып барабыз совместно сезнең белән. Бу бик кирәкле эш дип әйтәсе килә инде. Менә тагын сүземне дәвам итеп, без инде һәрбер ярышны ачсак та сезне чакырабыз. Япканда да чакырабыз. Спорт объектын ачканда да чакырабыз. Ремонтлар булса да күрсәтәбез. Инде менә бу физкультура белән һәм спорт белән шөгыльләнүчеләрне объектларга чакыру булып та тора инде. Безнең Аллага шөкер елдан-ел менә бу показательләр арта, спорт, физкультура һәм спорт белән шөгыльләнүчеләр арта, объектларга йөрүчеләр арта. Инде алга таба менә бу аларның шушы физкультура һәм спорт хәрәкәтенә тартылу сәламәтлекләрендә ныгытыр дип ышанып каласы килә инде. Яшьләр сәясәтенә килсәк инде, безнең менә 18-нче елдан дип әйтергә кирәк, яңа министрлык эшли башлады. Монда да инде яшьләргә карата яңа подход, күп безне укыталар, күп без башка районнар белән аралашабыз. Инде менә бездән алдан гына яшь буын, безнең киләчәк буын, үсеп килүче буын чыгыш ясады. Аларның чыгышларын да инде карап, безнең менә киләчәгебез өметле дип сөенеп утырдык. Менә шундай эшләр белән куанып эшләп йөрибез инде. Инде менә сезнең 20 еллык белән тәбрикләп киттек. Безнең үзебезнең дә 2020 ел шундай тарихи вакыйгаларга бай дип әйтергә кирәк. Спорт өлкәсендә безнең менә спорт мәктәпләре 2000 елларда ачылганнар. Инде аларга да быел үзләренең эшчәнлеген башлаганнарына 20 ел. Инде менә ул спорт мәктәпләре ачылу, физкультура һәм спорт хәрәкәте бит инде ул сугыштан соң да булган дип әйтергә кирәк. Инде менә бу 2000 елда спорт мәктәпләре ачылу, ул бөтен республик күләм башкарылган эш. Спортка индидер яңа сулыш бирә. Анда инде төрләрдә яңа уңышлар барлыкка килә башлый инде. Менә шуның белән дә бәйле. Инде менә безнең бүгенге көндә дөнья күләм шундый матур дәрәҗәләребез дә бар. Россия күләмендә без матур гына төрле спорт төрләреннән чыгыш ясыйбыз. Инде монда аерым спорт төрләренә тукталып китәсем килми. Инде безнең менә алдагы максат Паралимпия уеннарында безнең үзебезнең вәкилебез булды. Инде Олимпия уеннарында да без хыялланабыз, шундай җиңүләр яулап булмас микән дип. Инде дөнья чемпионы да тәрбияләдегез шулай бит. Менә сүземне йомгаклап инде шуны әйтәсе килә, менә шундай хыяллар белән яшәп ятабыз без. Кабаттан сезне юбилеегыз белән матур сюжетлар, сау сәламәт булыйк. Алга таба да бергә эшлик. Безнең эш сездән башка бик тулы бетмәс. Рәхмәт шундый зур бәягез өчен Сабан дулкыннары телерадио компаниясының эшчәнлегенә. Димәк, инде без әле яшьтәшләр дә шулай бит. Димәк, яшьтәшләр буларак инде сезне дә туган көнегез белән котлап алыйк әле. Алга таба да спорт төрләре үсеп торсын, районыбызда спорт белән шөгыльләнүчеләр, сәламәт яшәү рәвешен сайлаучылар инде артып торсын һәм уңышларга да сөенеп яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт бәйрәмгә килгәнегез өчен. Турыдан-туры эфирыбызны алга таба дәвам итәбез. Мәдәният һәм телерадиокомпания иҗатта аерыгысыз ике дус тармак. Без икебез дә иҗат диңгезендә киң колач белән йөзәбез. Сәхнә белән телевизор экраннарын тоташтырып, безнең район мәдәният йортыннан хәзер туры элемтәдә булдырылды. Без моның өчен район башлыгы Рәис Минхановка һәм Татмедиа җитәкчелегенә әлбәттә халык исеменнән зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Безнең сабалар хәзер Сабан туена бармыйча да Сабан туен өйдән генә күзәтә ала. Сабан туй мәйданы белән дә безнең туры элемтә булдырылган. Минем янәшәмдә район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин утыра. Исәмсез, Рөстәм Фидаилевич. Хәерле кичләр. Рөстәм Фидаилевич, менә без сезнең белән инде хезмәттә бик матур эшлибез. Алга таба безнең хезмәттәшлекне сез ничек күз алдына китерәсез? Менә сәхнә кешесен халыкка танытуда телевидение һәм радио алдан юл ярып бара. Килешәсезме? Әлбәттә, бүген көндә мин шуны әйтәсе килә, нинди генә эш эшләсәң дә, һәрбер кешенең
үзенең эшен күрсәтәсе килә әлбәттә. Ул эшне күрсәтү төрле чыганаклар бүгенге көндә бар. Интернет гөрләп эшләп тора. Әлбәттә, ул нинди генә җайланмалар юк, әмма дә шунсын ассызыклап үтәсе килә минем. Телевидение шикелле аны вакытында сыйфатлы итеп бирә торган бүгенге көнгә әле кеше җайланма уйлап таба алмаган. Әлбәттә, телевидениедә аны төрле форматта да карап була, һәм инде ул сыйфаты ягыннан аерылып тора. Сез менә әйтеп киттегез, дөрестән дә безнең район мәдәният йортында турыдан-туры эфир белән ул инде аны кешене шаккатырып булмый. Аңа инде кеше дә яләнеп бетте. Чаралар турыдан-туры эфир белән бара. Әлбәттә, төрле кеше бар, мөмкинлекләре юк мәдәният йортына килергә. Һәм аның хәтлек халыкны килгән сыйдырырга да мөмкинлекләр булмый. Менә шу вакытта ул безнең шушы авыр ситуацияда чыгу юлы иң оптималь дип уйлыйм инде мин аны, әлбәттә. Һәм инде иң мөһиме бөтен чарага да барлык кеше дә килеп бетә алмый, әлбәттә. Һәм менә өйдә вакытын җае туры китереп, әле ул бит үзебезнең район кешесе турында гына сүз бармый, күрше районнар, күрше төбәкләр турында сүз бара. Әлбәттә, шушыларның каравы инде нинди генә чара үткәннән соң дагы аны безгә хәбәр итүләре, яхшы үтте, без дә карадык дип хәбәр итүләре, әлбәттә, безнең күңелне күтәрә торган бер әйбер инде ул. Барлык артистлар да бит инде сәнгать әһле инде ул шушы сәнгать эшлекләр дип әйтәм, үзем мактасалар, алкышка күмсәләр, шушыңа сөенеп яши бит инде. Без дә нәкъ шушылай ук. Моңа этәрә инде безне шушыны эшләргә җай тудыра, әлбәттә, телевидение. Әйткәнемчә, ул аны сыйфатлы итеп күрсәтә белә. Инде мин форсаттан файдаланып, кыскача гына үзебезнең эшчәнлеккә дә рөхсәт итсәгез әйтеп китәсем килә. Әлбәттә, бүгенге көндә янып көйеп йөрибез. Яңа ел якынлаша, яңа программалар уйлыйбыз. Һәм менә бүгенге вазгыятьтә эшләү, ничәтеп эшләрбез икән дип, әлбәттә, Алла бирсә, яңа ел каникулларында без инде көн саен шунда үзәк чыршы янында балаларга да, олыларга да төрледән-төрле мероприятиялар, чаралар уйлыйбыз. Бүгенге көндә шушында Алла бирсә, сезнең белән берлектә халыкка күрсәтеп, монда кешене, халыкны ял иттереп, шушлай итеп эшләп чыгарбыз дип уйлыйбыз инде. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә бит безнең дә авырлыклар бар инде. Төрле авырлыклар туры килә. Менә туып тора дип әйтәм. Замана үзгәргән саен, технологиялар үзгәргән саен, әлбәттә, менә китапханәләр әле бит 100 ел элек кенә китапханәне оештыралар. Байлардан, әйтик инде, байрак кешенең китапларын алып килеп туплап, шушыннан бар халыкка да укырга мөмкинлек булсын дип. 100 ел эчендә вазгыять тулысынча үзгәрде. Бүгенге көндә инде китап укырга кешенең башка мөмкинлекләре дә бар. Электрон версиясында укый ала уларның һәм кешенең үзендә дәген китапханәләр бар, әлбәттә. Күп. Шуның өчен менә безгә дәген яңача эшлисе була инде хәзер. Без инде үзгәреп эшли дә башладык. Китапханәгә китап укучыны гына көтеп утырасы түгел, әлбәттә, яңа чаралар белән тулыландырып, безгә инде китап укучыларны үзебезгә җәлеп итәсе була. Музейлар шулай ук. Менә безнең музейларда, әлбәттә, бүгенге көндә замана белән атламасак, безнең музейларга инде кеше кирмәячәк. Безнең инде менә Сатыш авылында мәдрәсә музее, Аллага шөкер, анда безнең шул хәтле кеше күп йөри. Аларның инде күренеп тора ул. Анда заманача технологиялар кулланылган. Әлбәттә, менә хыяллар бар. Алла бирсә, заманалар тыныч булып, илләребез тыныч булып торса, безнең инде Саба районының үзәгендә, Саба байлар сабасында да Алла бирсә заманча музей булыр дигән хыял ул тормышка аша башлады әкрен генә. Алла бирсә, якын киләчәктә ул безнең булып бетәчәк. Менә шушындай замана белән атлап, яңалыклар уйлап эшләргә туры килә инде. Әлбәттә, концертларда элек грек елларны алсак, бар кешедә мәдәният йортларына ашыккан бөтен кеше үзенең сәләтен сәхнә турына менеп күрсәтәсе килгән. Бүгенге көндә вазгыять әз генә икенчерәк, әлбәттә. Халыкны тартырга кирәк, кызыксындырырга кирәк. Сәхнәгә генә түгел, чыгыш ясауны өчен генә. Әлбәттә, залда утыручыларны да тарту ул үзенә бер сәләт кирәк дип әйтәм инде. Төрледән төрле, әгәр дә кызыклы юлларын тапмасаң, халык килмәячәк кенә. Әмма дә ләкин безнең Аллага шөкер, бүгенге көндә зарланмыйбыз.
тамашачыларыбыз да бар, чыгыш ясаучыларыбыз да бар. Чөнки Саба инде ул шушындый сәнгатькә бай район дип әйтәм. Аллага шөкер, балаларыбыз да безнең сәнгать мәктәбе бар икәү, Шәмәрдәндә һәм Сабада. Анда бүгенге көндә 500-дән артык бала укый, 500-5. Алар инде бәләкәйдән үк сәнгатьне яратып үсәләр, әзерләнәләр. Олы сәхнә юлына дип әйтәм инде. Әле быел менә Аллага шөкер, без Созвездие Йолдызлык фестивалендә хореография буенча яңадан 3нче урынны алдык. Без инде ел сайын шушындай призлы урыннар алып киләбез, сәләтле балаларыбыз бар. Аллага шөкер, вокал буенча, бу җыр буенча инде 1нче урынны алдык. Бу безнең өчен зур җиңү булды инде. Ел сайын менә шундый зур фестивальләрдә, конкурсларда без инде урыннар алып торабыз. Бу безнең киләчәк, бу балалар барсы да безнең Алла бирсә, безнең районда гына калып эшләмәсәләр дә, алар республика күләм, Россия күләм китеп, олы сәхнәләргә менәчәкбез. Без алар белән горурланып яшибез. Алдагы елларны күреп тә генә инде ул шулай булырга да тиештер инде. Кыскача гына шушы телевидение туган көнегезгә килгәндә ихлас күңелдән котлыйбыз. Шушы юбилейгыз белән һәм алдагы көннәрдә дә кулга-кул тотынышып, бергәләп үзебездә үткән чараларны яктыртып, халыкка җиткезеп, матур итеп яшәргә язсын иде. Бергә булсак, без Алла бирсә, бик зур җиңүләргә ирешәчәкбез. Әлбәттә, рәхмәт матур теләкләрегез өчен. Мәдәният инде ул шын мәгънәсендә тынгысыз тармак, биредә армый, талмый халык белән эшләргә кирәк. Һәм инде сезгә киләчәктә дә шушы юнәлештә халык белән бердәм булып, мәдәният өлкәсен тагын да яктыртып эшләргә булсын. Халык безнең мәдәниятне ярата, безнең бөтен Саба халкы сәхнәдә дисәк тә була. Рәхмәт бүгенге тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Рустам Фидайлевич инде буш кул белән дә килмәгән, шулай музыкаль күчтәнәчтә алып килгән. Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер инде без студиябызга мәдәният йорты хезмәткәрләре Гөлзилә Нурмөхәммәтова һәм Айнур Габдулхаковны чакырабыз. Алар башкаруында матур җырны сезгә дә бүләк итәбез. Çiçekler sulanıp, ömürler uzadıp, Kız kilidi jirge dip, mağlanma. Bizi ışık emeller, kılsak biz egerde, Alırlar sağınıp, seylerge. Ömürler ütmegen, güzeli jitmegen, Siyeriz, yanabız, yaşayız biteli. Ömürler ütmegen, güzeli jitmegen, Siyeriz, yanabız, yaşayız biteli. Küs gitti dip jirden, to'xtalmas ömürler, Süyerler, yanarlar bizning Qaramay kishiga
kişiye, irdesi kişine. Sen yaşa bu şirde özünşe. Ömürler ütmegen, güzeli jitmegen. Siye biz yanabız, yaşayız biteli. Ömürler ütmegen, güzeli jitmegen. Siye biz yanabız, yaşayız biteli. Çeşekler suladip, ömürler uzadip, küz kilidi şirgedip, mıngılanıma. İzge eşik emeller, kalsak biz egerde, olurlar soğunup seylerge. Yanabız, yaşayız biteli. Ömürler ütmegen, güzeli jitmegen. Siyemiz yanabız, yaşayız biteli. Siyemiz yanabız, yaşayız biteli. Siyemiz yanabız, yaşayız biteli. Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телерадио компаниясының 20 еллык юбилейы уңайыннан оештырылган Җомга көн кич белән дип исемләнгән тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Бүгенге тапшыруыбыз студиядан турыдан-туры эфирда барды. Һәм бу очрашу сезгә дә, безгә дә сынау булды. Киләчәктә дә күңелле матур тапшыруларыбыз аша сезнең белән очрашулар насыйп булсын. Әлеге туры эфирны оештыруда армый-талмый эшләгән иҗат һәм техник командага зур рәхмәтләребез барып ирешсен. Бу сезнең, безнең телевидение. Тормыш яме безнең белән. Саба сулышы Саба дулкыннарында. Сау булыгыз. Әкиятләрдәй бала чагым, син адына тарта гел күңел. Нишәләргә кайтуларым, сызылып таңын аратуларым, бер күрүе үзе бер гомер. Саламан минем гүзәл ягым, бу киңлекләр кайда
yağı Sindey güzel var mı tağın Urmanların matur kullerin Balam koykan digen kebir Şeşlerimden suyup suyup İse sinin hatta jillerin Salam minin güzel yağın Bu tinglekler payda tağın Dulkan dulkan igen karların Altın pullı ulu kızların Мәңгі сөнемес йолдызларым Сезге минем йөрәк җырларым Данлы Миша буйларында, шанлы Сабан туйларында, чәчәк атты яшьлек еллар.